Исәнмесез укучылар, мин сезне онлайн мәктәптә күрүемә шатмын. 8-нче сыйныф буенча геометрия дәресен башлыйбыз. Бүгенге дәрестә параллелограмм һәм аның үзлекләре белән танышырбыз. Нәрсә соң ул параллелограмм? Капма-каршы яклары пар-пар параллель булган дүртбочмак параллелограмм дип атала. Мәсәлән, A, B, C, D дүртбочмагында AB һәм CD яклары үзара параллель, BC һәм AD капма-каршы яклары үзара параллель булса, бу дүртбочмак параллелограмм дип аталды. Хәзер алга таба параллелограммның капма-каршы яклары, почмаклары һәм диагонали белән бәйле үзлекләрне формалаштырыйк һәм исбатлыйк. Беренче үзлек. Параллелограммда капма-каршы ятучы яклар һәм капма-каршы ятучы почмаклар тигез. Ягъни A, B, C, D параллелограммда капма-каршы ятучы AB һәм CD яклары тигез, AD һәм BC яклары тигез. Шулай ук параллелограммда капма-каршы ятучы почмаклар тигез. Ягъни A, B, C, D параллелограммында A почмагы C почмагына тигез һәм B почмагы D почмагына тигез. Әлеге үзлекнең исбатлауы белән дә танышыйк. Исбатлау өчен A, B, C, D параллелограммын карыйк. Ягъни безгә үзлек буенча A, B, C, D параллелограмма бирелгән. Һәм CD-ның AB-га, BC ягының AD ягына тигезлеген, шулай ук B почмагының D почмагына тигезлеген һәм A почмагының C почмагына тигезлеген исбатларга кирәк. Исбатлау өчен AC диагонален үткәрик. AC диагонален үткәргәннән соң ABC һәм ADC тигез өчпочмаклары килеп чыга. Беренчедән, AC ягы уртак. Икенчедән, AC диагонален үткәргәннән соң аркылы ятучы 1 һәм 2 почмаклары, шулай ук аркылы ятучы 3 һәм 4 почмаклары килеп чыга. Һәм бу почмаклар тигез. Чөнки CD һәм AB параллель турыларын AC кисүчесе белән кискәндә барлыкка килгән 1 һәм 2 почмаклары тигез. Аналогик рәвештә 4 һәм 3 почмакларның да тигезлеген әйтә алабыз. Димәк, бу 2 почмакның тигезлегеннән аларның тиңдәшле элементларының тигез булуы килеп чыга. Ягъни CD ягы AB ягына, BC ягы AD ягына тигез икәнлеге күренә. Шулай ук D почмагы B почмагына тигез һәм A белән C почмакларының да тигезлеген әйтергә мөмкин. A почмагы үз чиратында 1 һәм 4 почмакларының суммасына тигез, C почмагы үз чиратында 2 һәм 3 почмакларының суммасына тигез. 1 һәм 2, 3 һәм 4 почмакларының тигезлеге исбатланды. Ягъни ул тигезлектән чыгып, A һәм C почмакларының тигезлеген әйтергә мөмкин. Әлеге үзлек исбатланды. Икенче үзлек. Параллелограммның диагоналләре кисеше ноктасы белән урталай бүленә. Исбатлау өчен A, B, C, D параллелограммын карыйк. Һәм аның AC, BD диагоналләре O ноктасында кисешсеннәр. Ягъни A, B, C, D параллелограмм. AC кисеше BD белән O ноктасында.
Безгә үзлек буенча АОның СОга һәм БОның ОДга тигезлеген исбатларга кирәк. Исбатлау өчен СОД һәм АОБ эчпочмакларын тикшерик. Бу эчпочмаклар тигез. Чөнки беренчедән параллелограммның капма каршы яклары тигез булганлыктан СД һәм АБ яклары тигез. Бер почмагы һәм ике почмагы тигез. 3 һәм 4 почмаклары тигез. Бу почмаклар теңдәшле рәвештә ДЦ һәм АБ параллель турыларын АЦ кисүчесе белән һәм БД кисүчесе белән кистергәндә барлыкка килгән аркылы ятучы почмаклар. Димәк, тигез фигураларның теңдәшле элементлары да тигез була. Ягъни, моннан АОның СОга һәм БОның ОДга тигезлеге килеп чыга. Шуны исбатларга кирәк иде дә. Исбатланды. Шуның белән дәресебезнең теория өлеше тәмам. Практик өлештә көтеп калам.